Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләрем. Ихлас күңелдән Рамазан гаете белән котлыйм. Аллаһ субхану ва тааля Коръәни Кәримдә: "Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сиям, кама кутиба аләлләзина мин кабликум ләалләкум таттакун." Әй иман китергән бәндәләрем, сезгә ураза фарыз кылынды, әүвәлге халыкларга фарыз булганы кебек, шаять сез тәкъвалылардан булырсыз, дип әйтә. Аллаһка шөкер, ай буе уразалар тоттык. Аллаһ субхану ва тааля тоткан уразаларыбызны, биргән фитыр садакаларыбызны кабул итсен. Һәм сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм: "Ман сама Рамаданан иманан ва ихтисабан гуфира ләһу ма тәкаддама мин зәмбих", кем Рамазан аенда ураза тотса, иманын, иман белән бергә, вахтисабан, һәм Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә, гуфира ләһу ма тәкаддама мин зәмбих, анын барча гөнаһлары гафу ителер. Иншалла, Аллаһ Субхана ва Тааля бу Рамазаннан сон безнең гөнаһларыбызны гафу итсен һәм бу гаеттә чип-чиста яңа тугандай балалар кебек катнашырга насыйп әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.